Бу бәйрәмне балалар да, өлкәннәр дә түземсезлек белән көтәләр. Нәкъ менә шушы бәйрәмдә күпләр хыялларының чынга ашуына ышана башлый. Бу атмосфераны район башлыгының ел саен үткәрелә торган чыршысында тоярга мөмкин иде. Анда район мәктәпләрендә белем алучы укучыларның уку алдынгылары, фән олимпиадаларында, төрле конкурсларда, спорт ярышларында җиңүчеләр, актив кызлар, малайлар, мобилизацияләнүчеләрнең балалары чакырылган иде. 23 мобилизованных детей. Быел район башлыгының яңа ел чыршысына 200-дән артык бала чакырылды. Ул ел саен үткәрелә торган чара. Барлык бала өчен дә бу зур бәйрәм. Алар аңа алдан ук әзерләнә башлыйлар. Без аларга яңа ел күчтәнешләре дә әзерлибез. Безне глава чакырды бәйрәмгә, чөнки минем ирем мобилизован. Шуның өчен без бәйрәмгә килдек малаем белән. Балаларны сөендерергә дип килдек инде. Кунакларны әкият персонажлары каршы алды. Барлык теләүчеләр өчен мастер-класслар оештырылды. Район мәдәният йорты сәхнәсендә конкурсларда һәм ярышларда җиңүчеләрне район башлыгы Сергей Дмитриев һәм Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольсон рәхмәт хатларын тапшырды. Яңа ел алдыннан һәр бала Кыш бабайдан бүләк өмет итә. Я хочу под елочкой, чтобы мне Дед Мороз большую косметику сундуком подарил. Әмма теләкләр чыршысы хәйрия акциясе кысаларында Кыш бабай Манзарас урта мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы Катерина Макарованың теләген чынга ашырды. Радостное чувство. Бу акция турында социаль челтәрдә белдем һәм кызымның теләген язып җибәрдем. Балабызның хыялын чынга ашырган өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Чараның театр өлешеннән соң балалар һәм аларның әти-әниләре Кыш бабай һәм кар кызы белән бергә чыршы тирәсендә әйлән-бәйләнгә бастылар. Табышмаклар шишелде, биеделәр, җырладылар, көлделәр һәм күп фотога төштеләр. Бу чарада катнашучылар бәйрәмнең канәгатьлек хисе белән киттеләр. Оештыручыларга, җитәкчеләргә рәхмәт сүзләре күп булды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.